Тапшыруны дәвам итәбез. Һәм экраннар алдына Урта Терешка авылында гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Сыддыков Рәшит Ахмеджан улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 80 яшьлек олы гомер тантанасын каршылый. Шушы кабатланмас бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Рушания Аббасовна, улы Илдар, килене Гүзәлия, кызлары Эльмира һәм Эльвира, 6 оныгы, 3 кияве һәм кодагылары барча туганнары да котлыйлар. Безнең газиз кешебез 80 ел элек Урта Терешка авылында дөньяга аваз сала. Авыл мәктәбен тәмамлап, Ульяновск шәһәренең авыл хуҗалыгы университетында ветеринар һөнәрен үзләштерә. Туган ягын бик яраткан егет янәдән авылына кайта һәм хезмәт юлын терлекчелек комплексында башлап җибәрә. Шул вакыт без бер-беребезне очратып гаилә кырдык, дип яза хатны Рушания апа. 3 балабызны татулыкта үстердек. Бүген көндә без улыбыз Илдар, киленебез Гүзәлия белән бергә яшәп, матур картлык кичерәбез. Безнең әти дөньядагы хәлләр белән кызыксынып тора. Якыннарының кайгыртуын, игътибарын тоеп яши. Мин үземне бәхетле кеше дип саныйм ди. Минем 3 балам, 6 оныгым, кияв киленнәрем бар. Алар белән аралашу минем гомеремне озайта дип елмая ул. Аллага шөкер, балаларым тәртипле булдылар, дип сөенә. Чөнки әти үзе безгә үрнәк булды. Безне дә эш сөяргә өйрәтте. Ниндидер бер гадилек белән табигатьнең матурлыгына мәхәббәт тәрбияләде. Оныкларына юмарт спонсор да әле ул. Һәрберсенә хәленнән килгән кадәр ярдәм итә. Әтинең тормыш девизы да бар: күп йоклама, үзең эшли алган эшне кешедән эшләтмә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәләм: берәү Аллаһ риза булырлык итеп 90 яшын каршыласа, Аллаһ аның алдагы гөнаһларын гафу итәр, гаиләсенә шәфагать итәр һәм җирдә Аллаһның хәйре булыр дигән. Без, әтиебез, сиңа да шушы юбилейны каршыларга телибез. Аллаһ риза булсын, ике дөньяның бәхетен бирсен әти-әниебезгә. И Раббым, рәхмәт. Бүген дә әти диеп шатланып, юбилеең белән котлыйк әле. Олы йөрәк китсен җанланып. Әти, әткәй, әтиебез безнең. Әйтеп туя алмыйбыз ул сүзне. Без бәхетле әти-әни белән туган нигез көтә бит безне. 3 балаңа булдың яхшы әти, кызларыңны йомшак назладың, хатыныңа сөекле ир булдың, дәү әти ди 6 оныгың. Гомер буе туган якларыңда эш сөючән кеше булгансың. Туган ягың, газиз халкың өчен зур хөрмәткә лаек булгансың. Әй син картлык, бераз сабыр итче, сәламәтлек телик әтигә. Тигезлектә, сәламәтлек белән шатланышып яшик гел бергә. Рәхмәт әти сиңа барысы өчен, яхшылыгың кайтсын үзеңә, күңел тынычлыгы юлдаш булсын картлыгыңның якты көзендә. Хөрмәтле Рәшит Ахмеджанович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Җитәкләп син алып чыктың безне, олы юлга тормыш юлына. Синең үрнәгеңдә яшәгәндә, сынатмабыз гомер буена. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Тормышыбыз җайлы гына бара, әтиебез терәк булганга. Якты йөзе, җылы сүзе белән яшәүгә дәрт биреп торганга. Туган көннең иң зур кунагы син, кадерле без газиз кешебез, киң күңелле сабыр әтиебез, рәхмәт әйтеп сиңа яшибез. Туган көннең иң зур
рәхмәт әйтеп сиңа